Габдулла Тукайның язмышы туташ бер фаҗига бит инде аның. Уйландыра торган, әллә нинди гыйбрәтләргә әтә торган бер фаҗига. Бер уйласаң менә бәхетле дә булырга тиешләр кебек. Габдулла Тукай бит инде 1886 елның 26 апрелендә менә өйләнешкән вакытта, гаилә корган вакытта аның булачак ире Мөхәммәд Гариф Кушлавыч авылының 2нче мәхәлләсендә мулла булып тора бит инде. Шушы мулла белән менә алар гаилә коралары, Мәмдүдә шулай ук Өчөйле авылындагы мулланың кызы. Кызганычка каршы менә Биби Мәмдүдә ул кичи вакыттан әнисез калган була һәм әнисез үсә инде үги әни тәрбиясендә үсә дөресрәге. Менә 2 яшь кеше кавышалар бер-берсенә, иманлылар, тәрбиялеләр әйтик, икесе дә. Чөнки Зиннәтулла хәзрәт тә, Мөхәммәд Гариф хәзрәт тә Кышкар мәдрәсәсен ул вакытта бик данлы булган, шанлы булган Кышкар мәдрәсәсен тәмамлаган бик тирән, белемле, хәзерлекле имамнар булалар. Ни кызганыч менә Габдулла Тукай туганнан соң күп тә үтми аның әтисе авырып китә һәм вафат була. Әтисе үлгән вакытта Тукайга, Габдулла җанга 4 ай ярым була. Менә шушы вакытта ул инде әтисез ятим бала булып кала. Әтисенең башка балалары да була бит инде бу гаиләдә. Зиннәтулла гаиләсендә дә шундый ук башка балалар бар. Әтисе әле ире исән булган вакытта Биби Мәмдүдәгә монда яшәү мөмкинлеге бар әтисенең йортында. Ләкин әтиләре үтеп киткән, үлеп киткәннән соң инде аңар бу йортта яшәү кыенлаша. Һәм ул менә безнең район җирлегендәге 1868 елда гына барлыкка килгән Сосна Пущенкасы дигән шушы кичкенә авылның мулласы Мөхәммәд Шакир Фәйзуллинның хатыны үлеп киткәннән соң ясаган тәкъдимен кабул итә. Менә һәм алар ризалашалар инде. Биби Мәмдүдә Сосна авылы мулласы Мөхәммәд Шакир Фәйзуллинга килергә ризалык бирә. Олар өйләнешкән вакытта, менә гыйбрәтле бер мисал, Биби Мәмдүдәге абыстайга 23 яшь була, Мөхәммәд Шакир хәзрәткә 69 яшь. Ул үзенең кем дип әйтәмен, иреннән кияүеннән 3 мәртәбә яшьрәк була. Мин менә моңар басым ясап китәсем килә, чөнки соңгы вакытларда менә ниндидер шундый сүзләр йөри. Биби Мәмдүдә баласын карамаган, тегендә монда ташлаган, үз тормышын килергә тырышкан дигән шундый фикерләр менә гайбәт дип әйтик инде аларны йөри. Һич тә олай була алмый. Менә кайсы гына без китапны алып карасак та, кайсы гына истәлекләрне алып карасак та, Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә абыстайны бик чибәр, матур, булдыклы, эшкә уңган, озын зифа буйлы, менә шушындый матур йөзле, шундый итеп укымышлы, зыялы дип сөйлиләр, язалар. Мондый хатынга, яшь хатынга, билгеле яшьрәк үз тиңнәре булган башка кешеләр
табылған болар еді. Ләкин ул инде менә шушы очракны сайлап ала, бер генә максат белән. Үзенең менә шушы яңа туган сабыен Габдуллажанны йортлы, жылы, тук булуын күз алдында тоткан. Бүтәнчә аңлатып булмый, үзенә караганда 3 мәртәбә улы булган 70 яшькә җиткән бабайга аның 20 яшьлек кыз баланың барып чыгуын. Һәм менә шулай итеп ул әнисе Тукайның Сосна Пушенкасы җирлегенә килә, шушында яши башлый. Әз генә киткән вакытта ул әнә баласын Габдуллажанны авылның ялгыз карчыгы Биби Шәрифәгә калдыра бит инде. Ләкин Биби Шәрифә аның да үз сәбәпләре булгандыр, аны да гаепләп булмый, мәрхәмәтсезлек дип кенә аңа карата мәрхәмәтле булмый бит инде. Тукайның исемдә калганнарын без барыбыз да укыган кешеләр дип беләм инде мин. Менә анда бит ул яза, ничек итеп ишекне ача алмый, аягыбызга катканчы кыш көнендә тышта басып торырга мәҗбүр булганын. Анда аңа бер нинди дә хәтер хөрмәт булмый инде. Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә Шакир хәзрәткә, Мөхәммәд Шакир хәзрәткә чыга бит инде 1988 елның 22 декабрендә. Менә шулай ук кыш көне. Менә әзрәк ул инде монда күнегү белән яңа ире белән килешеп биргән инде, үзе янына Тукайны алдыра. Үзе янына Тукайны алдыра. Габдуллажанны алдыра. Ул үзенең менә әле генә мин телгә алган, исемдә калганнарында менә булай дип яза. Анам да теге муллага үзләшеп җиткән булырга кирәк. Ул бер вакыт мине үзе янына Соснага алдыртырга атлар җибәрткән. Мине бу атлар әлбәттә Соснага алып киткәннәр. Хәер, алып киткәннәр генә түгел. Шул атка утырып киткән дакыйкаларда мин дә бала булсам да бер нәүгы шыгыр хасил булганмы. Нидәндер мин хәзер дә атта утырып Соснага барганымны, үземне бер киң вә рәхәт галәмдә хис иткәнемне, юлда барганда күз алдымда әллә нинди нурлар уйнаганын онытмаган шикелле булам. Үги әтиемнең мине сөюе, миңа чәй янында кәрәзле балны ак күмәчкә ягып бирүе, минем шунда куанганнарым 5-6 минутлык төш шикелле генә әле дә булса хәтеремдә дип яза. Менә бу истәлекләрне укыган вакытта бу сүзләр инде сабый чакта язылган сүзләр түгел, соңыннан инде өлгереп җиткән Тукай язган сүзләр. Ләкин ул анда бит инде яза үзенең шул вакыттагы кичерешләрен. Менә нинди матур кичерешләр үткән аның күңеленнән. Ул нәрсәгәдер өмет иткән, яшәүне өмет иткән. Әнисен өмет иткән, әнисенең кочагын өмет иткән. Шәрифә карчыктан соң. Менә шушылай итеп ул килеп урнаша Сосна Пушенкасына. Менә бер караганда монда инде бу баланың, сабыйның инде тормышы җайланды шикелле. 2 яшь, 3 яшь тулар алдыннан килә инде ул Соснага. Әнисе янында, жылы өйдә, әнә бабайда бик матур каршы алган инде аны, үги әтисе дә аны ак күмәчкә бал ягып биргән. Ләкин менә монда ул инде үзенә җылы таба, әни җылысы, тормыш җылысы таба. Яшәү мәгънәсе барлыгын тоя сабый күңеле белән. Ничек матур итеп тасвирлый менә бу вакытларны. Күз алдымда ниндидер нурлар уйнаган кебек итеп хис итәм дип сөйли.
Lakin bu rahatlık mı bu? Bu saadet onun için uzakka suzulmuyor. Tizden onun ani savurup gite hem uzakta utmuyor. Vefat bula, ölüp gite. Anisin kumgen vakitlerini iske alıp yazgan isterliklerini de iske çırıp gite yani. Bu vakitte onlar 3 yaşta 9 ay bulgan indi. İsimde kolganlar kitabında yazar indi bu bana. Min bunda enkemnin cenazasını götürüp alıp gitkenlerin sizge yolan ayak, yolan baş halinde kapka astından ukirip jılı jıgırıp çıkıp enkeyini koytarığız. Enkeyini birigiz deyip çok tigine jirmeyip gitarışlardan kalmayı barğanımda hazır da tahattır etkendey yazamın, hatırlayayım kebek deyip yazayım da. Mine şuşu deyip onun 1 yılga kadar da suzulmagan bahati yokka çığa. Bu vakitte onlar 3 yaş tulmagan bula. Mine 3 yaşı tulgan soğuk, enisinden kolgandan soň, etisiz de dürüsünü etkende, enisiz de kolgandan soň. Uzak vakit bitmeyindi, uzak yaşıyor olmayında, onu enisinin etisi Zinnetullah Hazret gelip buğrundan olup gider. Onu kabat, mine etisiz, enisiz bulup enisinin etisi yurtuna koydu. Lakin bunda da turmuş ağır bulaşım ki açlık yıllar gide, o vakitte kıyın bulgan yıllar hem şu vakitte onun indi Sosla Pushikasinden soňgy turmuşu, soňgy biyografisi başlana. Etisinde de zak turmay ol, ana etisi Kazanga jiberip, onu bazarda satıp yürüyleri hem başka vakıyalar gideyindi. Mine sabi bola köngülünden, sabi bola kalbinden, mine şuşunun kaderli ağır geçirişler öde. Ol şuşunda mine nişke köngüllü, sizgir köngüllü, bulup terbiyelen edibeytik, bindi birinci günükmelerin olan sabi gelir. Hamalga taba onlar ömrü boyu turmuşunun bütün yolunda, kıska ömründe mine kişi bulup kalırga, matur kişi bulup kalırga yerdem idi. Mine onun Sosna Pushkinkasında bulgan turmuşu turunda mine şuşu hatirelerini aytırga mümkün indi. Lakin mine bundan kitkenden sonra onun tiginde soğulu, mında soğulu, tigi kişi kulasında, bu kişi kulasında yalğız yetim bulup öte bütün bulgan ömrü. 27 yaşlık kıska ömrü. Mine onun enisi ölgenden sonra etisine gitiyor, Sosnaga gitiyor vakitlerin iske algan bir üzügün iske çırp gitiyor şulay yok. Eni de ölgeç, min bütünle yetim bulup jitkenge, mini bu Sosna mullası üyüne de siymaganga, ol mulla mini Işılı qariyasındagi onamның atası bulgan babayga qaytarıp bergen. Mine ülken kişi şekilde fikir yürüteyindi mında. Mine 53 yaşı tolup jitmegen bala. Biz indi şuşunda mine onun Sosna Pushkinkasında bulgan isterliklerini toplatıp, minin bir nersege
яңадан кагылып кетәсем килә. Мин хәтерлим 1992 елда без районда зур итеп язучыларның бер язучылар көннәре уздырдык бәйрәме. Язгы чәчү чоры, матур көннәр, матур табигать. 3 көн дәвамында бик зур язучылар группасы безнең районда кунакта булып китте. Басуларда булдылар, колхозларда, авылларда булдылар. Беренче, икенче көннәр аларның үтте инде. Шушы төрле авылларда, шул авыллар белән аралашып, шуларда кунак булып, 3нче көннәрдә без аларның Балтасының атаклы урынында, истәлекле урынында, Каракүлдә җыйнаулап, алар белән бер өстәл артында сөйләшү, бик күңелле, истә кала торган сөйләшү үткәрдек. Ул вакытта Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев, Аяз Гыйләҗев, менә шушындый зур улпат, Илдар Юзеев, Шәүкәт Галиевлар бар иде әле. Аларның берсе дә бүген дөньяда юк инде. Менә исемдә калган, без ул вакытта Каракүлгә килгәнче Тукайның әнисе яшәгән, менә шу 1 ел дәвамында яшәгән Сосна Пушинкасына бардык, барыбыз да җыйнаулап. Аның кабер янында басып тордык, Коръән укыттык аның рухына. Һәм менә шунда инде ул мәрәсим тәмамланганнан соң инде язучылар төрле якларга таралыштылар инде. Берсе дә сөйләшми, ниндидер менә бер шундый рухи халәт барлыкка килде. Хәтерлим, менә Мөхәммәд Мәхдиев, Мөхәммәд ага, кабер яныннан иң соңгы булып китте. Ел уйланган хәлдә, шундый менә аска караган хәлдә, ел игътибар итеп күзәттем инде мин аны. Киткән вакытта менә машинага утырдылар инде. Ул вакытта да әллә нәрсә сөйләшмиләр. Кем тәрәзәгә караган, кем үзенә баткан, менә аска карап. Мөхәммәд абый да тәрәзәгә баккан килеш, шулай менә уйлы хәлдә китте. Шул ук елны мин хәтерлим, менә көз көне әз генә салкын яңгыр сибәләп торган көн, өйләдән соң минем бүлмәгә килеп керде Мөхәммәд абый Мәхдиев. Мин аптырап та киттем, ялгышам микән әллә дип уйлап та. Килде, сөйләштек, хәл белештек тә, шуннан соң, Гарифҗан, синең вакытың бармы? Әйдә, Мәмдүд абыстай янына барып кайтыйк әле, диде. Мин инде чыгып, шоферым кайдадыр, анда гаражда түгел иде, үзем рульгә утырып, бергә без аның белән бардык. Көз көне бу. Мәмдүд абыстайның каберенә. Анда да менә мин аңар кымашауламыйм дип читтәрәк тордым инде. Кабер янына килеп, менә шул вак яңгыр ява, әзрәк теге кар бөртекләре төшкәләгән шикелле, салкын көзгә керә инде, күңелсез. Басып торды. Башы ялангач, өстендә плащ. Менә гел аска караган, нидер уйлана, бернинди тавыш чыгармый, сулаганы да ишетелми. Узак вакыт менә шунда басып торды ул. Күп торды. Әйтәсе килә, салкын тидерәсез, Мөхәммәд абый, озакка кетте бит дип, аның уйларын бүләсе килмәде инде. Аннан соң мин аны алып кайттым Балташка, ашаганнан соң мин аны илтеп куйдым Арчага. Шуннан соң менә мин әле хәтерлим, аның берничә мәртәбә, яз көне, җәй көне, көз көне 3-4 мәртәбә миңа килгәнен шулай. Һәм аның белән бергәләп менә аның каберенә барганыбызны. Миңа кермичә генә барган очраклар булган юк. Мин әйтә алмыйм инде, ләкин менә минем белән шундый очраклар булды. Менә мин шуны гел уйлап йөрим, күңелемнән кичереп искә төшкән сайын. Нинди уй белән килде шулай берничә мәртәбә. Нәрсә китерде анымында? Ул берәр Биби Мәмдүд абыстайның тормышына багышланган китап, мазар язарга уйладымы? Башка берәр уй китердеме анымында? Кичерешләр китердеме? Ләкин шуннан соң ул зак тормады инде, зак яшәмәде. Ялгышмасам, 4-5 ел булды микән. Мин аның үлгән елын хәзер хәтерләмим инде. Вафат булды. Менә шушы сер минем күңелемне һаман да борчып тора, искә төшеп, сагындырып.
Biz yıl sayın Bibi Memduh Abıstay'ın kabrinde, Tokay tuğan günlerde, ул hazır indi Respublika programmasına da kirtilgen, 30 yıldan artık indi mine mektep balaların barlık mekteplerden jiyip, zor beyram ütkärip kilebіз indi. Bibi Memduh Abıstay'ını, Abdullah Tokay'ını iske alu beyramları. Kabrine çiçekler salabız, onun ruhuna Kur'an okuyubuz, hem onu iske alabız. Ondan sonra türlü avullarga taralıp şu yazıcılar bilen şehir beyramları ötkärебіз. Bu tradisiya saklana. Men indi gel oylayım, biz yazıcılar soyuzuna müracaat etip ol günü şakırabız yazıcılarını, lakin көп келмейлер инде язучылар хәзер. Өлкән илдәләр дә ул ягыда бардыр. Мин теләр идем менә үзен татар дип санаган һәрбер кешенең үзен хөрмәт иткән, үзен татар дип санаган милләт әнисенең, Тукай әнисенең каберенә менә елга бер килеп Коръән тыңлап китүе ул бик зур бер истәлек булыр яллар өчен. Менә бу минем сүзләремне şuşu ediplerimiz ağzına hımmen uzun tatar deyip sanağın izgi canlı kişiler kulağına benim şuşu günlerde şakırım bulup işitirsin idi.